Сәлам барыгызга. Мин Айгүзәл Туйсина. Бүгенге һүҙебеҙ төрлө яҡтарҙа йәшәп тә, туған яҡтарын онотмаған, уның яҙмышына битараф булмаған замандаштарыбыҙ тураһында булыр. Уларҙың береһе Ринат Байрамғолов. Әйҙәгеҙ әле, дуҫтар, уның менән яҡыныраҡ танышып китәйек. Үҙегеҙ тураһында һөйләп китегеҙ әле. Мин Туған Мәсле ауылында тыуғанмын, шунда уҡыным 7-нче классҡа тиклем. Онан менә һеҙ уҡып йөрөгән Республика лицей-интернатында уҡыным. Республика лицей-интернатынан һуң мин Мәсғүт педагогия колледжына уҡытыусыға уҡырға индем. Унда 5 йыл уҡыным һәм 5 йыл тамамлағас уҡытыусы һөнәрен алдым. Начальник кластар уҡытыусыһы булып сыҡтым бит инде. Унан заочно мин Башҡорт дәүләт университетына уҡырға индем, экономика факультетына. Һәм унда 6 йыл заочно уҡыным. Беренсе һөнәрем буйынса мин уҡытыусы, икенсе һөнәрем буйынса мин экономист. Ни өсөн һеҙ һөнәрегеҙҙе алмаштырҙығыҙ? Был студент саҡтарында тура килде был хәл. Атайымдан миңә еңел машина тороп ҡалды һәм педагогия колледжында уҡығас, мин уҡыған һуң таксила эшләй торғайным. Шунан башлап мин такси һөнәре таныштым һәм бит колледжда уҡып бөткәс инде шул йүнәлеште дауам иттем. Һеҙ туристик транспорт компанияһы етәксеһе. Юлда йыш йөрөргә тура килә. Таксилек эшендә был ауырлыҡ килтермәйме? Әлбиттә, етәксе эшен һәм водитель эшен совмещать итеп үтәйем. Бер дә еңелдән түгел. Әммә ләкин тырышабыҙ, ҡуйған маҡсаттарға ирешергә тырышабыҙ. Ғөмүмән, эшҡыуарлыҡ эше ул һәр ваҡыт ниндәйҙер һынауҙар аша үтә. Көндә һынауҙар, көндә ниндәйҙер көс түгергә тура килә. Беҙҙең компания пассажирҙар йөрөтөү менән шөғөлләнә. Иң тәүҙән беҙҙең регуляр маршрутыбыҙ бар, Мәсәғүт-Уфа тигән. Беҙ көнөнә 3-4 рейс эшләйбеҙ Мәсәғүттан Уфаға, Уфанан кире Мәсәғүтта. Һәм дә параллель беҙ еще туристик эше менән шөғөлләнәбеҙ. Туристар йөрөтәбеҙ, Рәсәйҙе күрһәтәбеҙ. Ғөмүмән беҙ менә Ҡазанға, Татарстанға йыш йөрөйбеҙ, Ҡазан шәһәрен күрһәтәбеҙ. Йәй көнө ул йылы яҡтарға йөрөтәбеҙ, Соль-Илецк яҡтарына. Шундай тәбиғәткә, менә Башҡортостандың гүзәл тәбиғәттәре бик күп бит инде. Шунда Иремәлгә мендерәбеҙ, Бөрйәнгә, Баймаҡ яҡтарына йыш йөрөргә тура килә. Ғаиләгеҙ тураһында һөйләп китегеҙ әле. Минең әсәйем, инәйем балалар баҡсаһы мөдире булып эшләне ғүмер буйы. Менә 35 йыл буйы эшләп, хәҙер хаҡлы ялға сыҡты. Бер туған ҡустым, Рәсүл, ул тоже шулай уҡ Башҡорт педагогия университетын тамамлап уҡытыусы булып сыҡты, әммә ләкин тоже хәҙер эш ҡыуарын. Минең үҙемдең ғаиләм бар, кәләшем Ирина, ул әле хәҙер декретта. Беҙ кәләшем менән 2 бала тәрбиәләйбеҙ. Улым Солтан, ҡыҙым Аделина. Улар әле балалар баҡсаһында йөрөйҙәр. 2017 йылда миңә Дыуан районы башҡорттары ҡоролтайын вазифаһын башҡарырға тәҡдим иттеләр. Һәм мин күп уйлап тормай үҙемдең ризалығымды белдерҙем. Һәм 2022 йылға тиклем Дыуан районы башҡорттары ҡоролтайы рәйесе вазифаһын башҡарҙым. Әйтеп үттем инде, бына эшҡыуарлыҡ булараҡ һәм ҡоролтай рәйесе вазифаһын совмещать иткәс була инде. Йыш спонсор булырға тура килде. Бына мәҫәлән Ағинәйләр ойошмаһын ойошторҙоҡ. Юниор КВН лигаһы беҙҙең төбәктә үтә, унда ярҙам итергә тура килә. Һәм төрлө фестивалдәр үтә бит инде беҙҙең төбәктә. Унда ла ярҙам күрһәтергә тура килә. Спортсмендарға ярҙам итәбеҙ. Мәҫәлән, беҙҙең көрәш үҙем эшләй бит инде һәм спортсмендәрҙе
Төрле төбәктәргә йөртәбез. Спонсор әленгеле баянгы спонсор яктан Казанга менә еш йөртәбез. Октябрьский, Туймазы, Стәрлетамак яктарына, Силәбе өлкәһенә, Екатеринбург, менә шу яктарга еш йөрибез. Туган авылыгызга ничек ярдәм итәһегез? Әлбиттә, үзебез ситтә йөрһәк тә туган авылыбызга ярдәм итәргә тырышабыз, онытмайбыз. Төрле көстән килгәнсә ярдәм кылып булабыз. Сельсоветкә, мәсәлән, менә Һабан туйларда нык ярдәм итәбез. Менә яңарак кына безнең авылда 2 зиярат, бөтенләй зиярат кәрдерәнек. Тагыла мәсҗидне тергездек. Мәсҗид безнең авылда барлыкка килде, бөтенләй безнең авылыбызның исеме Туган мәсҗид дип атала. Яшьләргә теләкләрегез? Яшьләргә теләкләрегез? Иң беренче әлбиттә тырышып укырга, күңелгә яткан һөнәр хайларга, югары уку әлбиттә кирәк безнең халыкка. Акмуллабыз әйткән бит инде уку кирәк дип. Оннан инде шул яраткан эшне табып, эшләргә, халкыңа тугры хезмәт итәргә, эшкуар икән, спонсор яктан ярдәм итәргә кирәк, телеңдән үтмәт кирәк, ереңдән үтмәт кирәк. Үз ереңдә хуҗа булып, матур итеп гаилә курып, күп балалар үстереп, халкыбызга тугры хезмәт итәргә кирәк, тугры гадәтләрен онытмат кирәк. Тарихыбыз бик бай, шуларны онытмай тергезеп, шулай күңелле яшәргә кирәк дип уйлыйм. Бына без мәсҗидле авылына индек. Ошо урамда мин уйнаным, шул урамда мин үстем, баласагым шунда үтте. Минем туган авылым. Бына инде без авылыбызның үзәгенә килеп иттек. Һәм каршыла инде безнең мәсҗидебез, Мәсте авылының мәсҗиде. Элек әлбиттә ул мәсҗид түгел иде. Был бинаны безгә мәсҗид дип эшләп бирделәр. Күп көсте әлбиттә халык тотты, әмма иң зур ярдәмче булып безнең Рифагай Сәлим улы нык ярдәм итте. Ул безнең авылга кайтты. Заводта эшләгән бит инде гомер буе. Безнең авылга кайтып, безгә мәсҗид тергезеште. Балалары ярдәм итте, күртереп. Менә әйткәндәй ул якында гына яшәй. Әйдә, гүзәл, кирип таныштырам Рифагай менән. Әйдәгез. Әйдә, гүзәл. Рәхимит. Әйдә, рәхимит. Рәхмәт. Қонақтар келген әйде олығыз. Әйдә, гүзәл. Алмаға Рифагай. Ай, гүзәл. Еш сақтан алып келген вақытта мен мында Дуан мәсілі ауылында туып өскен жігіт. 10 классы мында бүттім. 10 класты бүткәс Золотоустқа эшкә киттім. Машзавод, анда военный завод. Шунда эшкә урнашып эш башлагас, мені армияга алып киттеләр. И армияла 71 елдан алып 73 елга тем хезмәт итеп, кайтып бик романтический нидер мечталар менән үземнең гомер буена яратып йөргән классташым менән Миньямал Хәлил кызы. И шул елдарда 73 елдан декабрында эшкә урнаштым, 74 елда июль айында бергә булдык, никах кырып. Өйләнгәч, Золотоустка эшкә көнләштек тә, кайтып йөрергә якын булыр дип Золотоустка эшкә кирдек. Эш эзләргә туры килде миңа. Мин кирдем стройкасына. Минем бәхеткә дип әйтергә кирәк инде. Бик яхшы кеше, профессионал кешегә сораным, анда плиточник Раис Виктор Альбертович милләте буенча немец. Мин аның эшен карап, менә анда аның профессия буенча мрамор эшләре күренә, менә мин үзем эшләгән. Моның эшенә хукланып карап торганда, ул миңа әйтте:
Him niitä läskä niitä mitään kerga uidaimaan minä angatip. Mitään hiss возможно говорит. Алгадышка mitään. И шул нибнан шул случайная встреча менен ана объектта ул мени үзенә эшкә сакырды. И стройка эшләрендә 2003 елда без март аенда квартира безгә бирделәр. И 2 комнаталы, ошо комнаталар безнең 2 малай булышты. И бүгенге көндә үзләренең 2 балалар бар, 2 малаемның да. Һез азак елдар ситтә эшләп, ситтә яшәп, туган авылга кайттыгыз. Ни өчен? Яш чактан үземнең туган авылда яшәгәндә ярату тойгыһын да килмәй тугайным. Но ситкә киткәс ярату тойгыһы миндә үземдә елдан-ел көчлерәк уянды дип әйтергә кирәк. Пенсия саккас, шул Золотоуста үзебезнең гаиләләр мәсьәләсе буенча төзү вопростарда решать иткәс, безгә кәләше менән кәңәшләшеп, авылга кайтырга инәемде карарга, бу вакытта инәем уже картаеп уже йөри алмый. Шул уйга килеп, без авылга кайттык. Туган авылыгыз, якташларыгыз өчен нинди башкарган эшләрегез менән горурлана аласыз? Алы улым Вадим ярдәмендә, кесе улым Алик ярдәмендә финансовый поддержка менән без мәчетте моторны әйтеп ремонтлап ходка ебәрдек. Моны безнең иманыбыз ул вакытта Терсакта Ратмир безнең ни булды, иманыбыз. И шуңа Ратмирга ярдәмләшеп, шу мәчетте ходка ебәргәндә бөтә тәдәрләрне алыштырдык. Санкат не яңа отопление котелдарын куеп, ишекләрне алыштырдык. И бүгенге көндә безнең мәчетебездә йылы, якты, таза. И бигрәк тә халык менән оешып, анда отдел кәштәрендә эшләнде. Буятылды, акталды. И анда панельләр куелды. Менә шул эш менән урланырга була дип уйлыйм. Потому что бүгенге көндә безнең мәчетебез эшләй. Менә освещение буенча безнең Ринат Байрамгулов ярдәмендә освещение таштан эшләнде. Бүгенге көндә тышкы яктан мәчет ялтыртыла, манаретында әзрәк кенә ремонт кирәк. Бу эшләр моны халыкка үзебезнең милли гореф-гадәтләребезне хакларга бик тә ярдәм итә. Яшь буынга нинди теләкләрегез бар? Бүгенге көндә яшь буыннарга минем теләкләрем бик зур, потому что безгә ата-бабалар yer калдырган. Тарихыбыз буенча, менә бу yerдің хуҗаһы безнең ата-бабалары булган. Менә ошо yerдің хуҗаһы буларак, яшьтәр үзегезгә белем көче алып, төрле югары дәрәҗәләрдә эшләп, итәкче эшләрендә эшләп, ошо эшләрдә эшләгән вакытта һәр вакыт үзебезнең телебезне, йөребезне, гореф-гадәтебезне буындан буынга тапшырырга кирәк. Ошо тапшырган вакытта безнең милләт буларак без яшәйбез. Ул туган илен, туган ерен, туган телен яратып үскән яшьләребез күрәк булһа, алар үзләренең балаларына телебезне тапшырһагыз, менә һез яшьләр тапшырһагыз, unda уже безнең милләтебезнең киләсәге һич бар. Дөньянан ям, яшәүдән тәм таба. Һәр нәмәнән тик яхшылык кына күрә безнең геройдарыбыз. Туган ягын яраткан, туган төяге, якташлары өчен яхшы, изге эшләр башкарган якташларыбыз менән танышыу безгә дә дәрт, куәт өстәй. Атайсал проекты өчен Айгүзәл Тойсина.